Аллаһу әкбәр! Мөселман халкы унберенче марттан изге Рамазан аена керде. Ул, барлык гөнаһлардан пакълану, күңелләрне сафландыру, рәхмәт һәм юмартлык ае. Һәркемгә уразаның эчке тирән мәгънәсенә игътибар итәргә кирәк. Быел ураза 30 көн дәвам итеп, унынчы апрельдә Гает бәйрәме узачак. Рамазан ае кешене үзенә үзен коткарырга, бу дөньяда үзен бәхетле итәр өчен килә. Аллаһ Тәгалә бары тик шуның өчен генә бирде. Һәм дә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтеп китә, Мин шушы Рамазан аен сезнең гә чаклы килеп киткән кавымнарга да килгән шикелле, Рамазан ае уразасын сезгә мин фарыз кылдым, диде. Изге ай дәвамында көндезләрен Ялчыгыл мәчетендә Коръән хәтем чыгалар, кичләрен авыз ачканнан соң вәгазьләр сөйләнеп, тәравих намазлары укыла. Рамазанны исән-сау уздырып, игелекле эшләрдә берләшергә, гыйбадәтләр кылып, ниятләгән уразаларыбызны хәвеф-хәтәрсез тотып чыгарга язсын. Бу айда бер-беребез белән якынаябыз. Һәм дә мин чакырам шушы Зәй районындагы барча булган үзе мөселман кардәшләребезне, кемнәр дә инде килергә тели, мөселман булмаганда да килеп карап, тыңлап утыра алалар. Шул гамәлләрдә үзебезне беребез белән беребез без тәрбияләп, үзебезне коткарырга тиешбез. Рамазан ае дәвамында мәчетләребездә ифтар ашлары үткәреләчәк. Теләге булган һәркем алдан көнен билгеләп, авыз ачтыру мәҗлесләре уздыра ала. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.